Моңар шыйып алганнарда. Учкучта Фюн булган. Улан джунглида таптым дейді. Койда? Бу сын гына бит. Сын гына дисеңме? Чарли койда? Ә менә бу нәрсә? Бу синең сыныңда иде. Мин белмәдем. Бу сында яшерелгән булгач, мин ничек белә ала идем? Син мине алдадың. Гафу ит, Мин сине бала янына китертә алмыйм. Клэр. Чарли, безнең янда йоклавыңны теләмим. Ярыймы? Лиамга. Вальтрон, менә сиңәме? Шәп. Минем бүләкләр кайда? Менә монда, Чарли. Бу пианино? Бу миңамы? Әйе. Күрәсең, Кыш бабай синең сәләтең турында белгән. Син гаҗәеп кадерлем. Бер көнне син безне хәерчелектән коткарырсың. Менә күрерсең. Ә хәзер? Әйдә, безгә уйна. Әйдә, Нәкәш. Уйнамасаң, гаиләне коткара алмассың. Әйдә, Чарли. Уйнап ал. Минем өчен уйна. Иштәсебез килә. Ул беркемне дә коткармас. Музыка сиңа берни дә бирмәс, улым Чарли. Сиңа һөнәр кирәк. Әти? Әйдә инде, Нәкәш, безне коткар. Безне коткар, Чарли. Коткар. Арын? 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 Язмыш. Барсы да әйбәт. Арын? Арын? Сун, Клэр белән баланы күрмәдеңме? Алар юкка чыккан. Алар энанда. Арын тәртиптәме? Әйе, ул тәртиптә. Чарли, ул